Kale aleyhi salatu ve selam, içtemi'u ala tuamikum, vazkuru smallahi aleyhi yubarak lakum fih. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, aşağında birge jiyiliğiz, hemşunda Allah'ını zikir itigiz, şu uçakta rizigiz bereketli bulur. Biz indi sizden ben ol dağı derslerden bunun şekli bir hadis okuan edin. Hem üstelde rizik birge Кой ишан бүтүн гайла бергә утырып бер табактан ашый дидек. Албетте түгел башта нишек, башта әти яни яшады. Аннар багылара яшады, сыңыннан инде бабай белән әби яшады, алай түген. Әнишек. Ашаганда бергә җыелу ул койшан бүтүн гайла бер табында утырып, ризыкны бер табаққа бер тәлиге уртага салып, шуннан бүтүнсе бір бергә ашыйлар. Әйнде аш, әйнде шулпа булса, анадан ортага бир саутка салып, шуннан һәр берсе салып алып ашылар. Әйнде ашар алдыннан Аллаһны зикр итәбез. Ничек? Бисмиллаһ дип. Һәм инде менә бу, менә бу. Ашаганда бергә җыелу була. Һәм шу ризык өчен Аллаһны зикр итү була. Һәм инде әлбәттә Аллаһ бу ризыкка бәрәкәт биреп, бу ризыгында туплыклы булачак.